Тамашачы белән элемтәне үзмиләр. Татар җырчылары өйдән генә концерт куя. Тулы залларны сагыналар. Ишекләре бикләнгән шоу-бизнес вәкилләре ни хәлдә? Без бүген гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез? Эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, сезне күрүебезгә без бик шат. Без Яңа Гасыр студиясында, сез өегездә онлайн форматта эшлибез. Безнең әлеге тапшырулар сериясе дәвам итә. Һәм Зәйнәп апа, беренче сорауны сезгә биреп китәбез. Менә бу үз изоляция вакытында нәрсәләр эшлисез? Инде шактый күп вакыт узды безнең. Хәерле кич, исәннәрмесез, саулармысыз? Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, инде киләчәк матур булсын дип башлыйсы килә бүгенге бу аралашуны. Инде самоизоляцияда дөрестә дә эшләнмәгән эшләр, качып яткан эшләр дә бик каты эшләнә. Инде алай да вакыт юк, вакытны җиткереп булмый, шулай. Әмма инде барсы да файдалы булсын. Бу безнең инде бу өйдә утыруларыбыз һәм инде шушының нәтиҗәсе булып, әлбәттә безнең халыкта киң таралмасын инде бүгенге бу авыру, шуны әйтәсе килә. Дөрестән дә әлеге пандемия иң зур зыян китергән тармакларның берсе, ул безнең иҗат әһелләре белән бәйле, шул ук театрлар дип әйттек без, концертлар бетерелде. Ришат, менә бу очракта ничек уйлыйсыз? Финанс яктан да, инде рухи яктан да нинди зыян күрә җырчылар һәм әлеге зыяннарны менә нәрсәләр белән бәяләп һәм чагыштырып була? Исәнмесез, хәерле кич. Зыяндар әлбәттә шак кына бар инде, ул финанс яклап дип әйтик. Тамашачылар да зарланалар, чөнки концертларның вакытлары күчерелде бит инде, шуның белән дә бәйле проблемалар чынында туды күп, но шуңа карамастан уңай яклары да бар. Чөнки Зәйнәп апа әйтмәшләй, өйдә эшләнмәгән эшләр, менә гомумән артистлар өчен бик файдалы bir şır, bizden işi tezerek indi şu pandemiya үтеп китсен дә, исән-сау үзебезнең концертларга тотыныйк дип уйлыйм. Дилә, ничек уйлыйсыз, әлеге вакыт аралыгында нәрсә эшләргә кирәк? Иҗаттан ял итергәме, әллә киресенчә күбрәк иҗат итү өчен яңа мөмкинлекләр ача торган вакытмы бу? Миңа калса, хәерле кичләр беренчедән, барыгызга да. Беренчедән әйтәсе килә, без бу иҗатка да, тормышка да икенче төрле карарга мөмкинчелек бирде безгә бу соңгы вакыйгалар. Менә шәхсән минем тормышлар икенче якка үзгәрде дип әйтсәм була хәтта, чөнки безнең инде бик күп өйдә утырабыз бит инде, артистка бу хас булмаган әйбер хәтта. Без күбесенчә гастрольләрдә, күбесенчә без өйдә утырмыйбыз, ә монда без киресенчә өйдә утырабыз. Шуның өчен артистларга чынлап та бу хос булмаган әйбер хәзерге вакытта. Ләкин икенче яктан караганда бу бит гаилә белән күрешү һәм моңа кадәр булмаган эшләрне эшләү өчен дә яхшы мөмкинлек булгандыр. Хәзер соңгы арада әле онлайн концертлар популярлашып китте. Ришат, белгәнемчә, дәүләт тарафыннан башкарылган концертларны син ачып җибәрүче кешеләрнең берсе идең. Һәм менә бу онлайн концертларны ничек бәялисең? Бу әлеге вакытта башкарылырга тиешле чарамы? Әллә инде нәкъ менә шундый вакытларда, бигрәк тә бүгенге заманда онлайн концертның әһәмиятләре үсәме? Но иң беренче концертларны, онлайн концертларны мин шушы студияда бирдем, һәм инде ул популярлашып китте. Шуннан бирле инде без мәҗбүри рәвештә тамашачыларга нидер булса бер күңелләрен күрергә дип концертларны өйдә куя башладык. Инде киләчәктә шушы традициягә әйләнеп китмәсә идем, чөнки бик популярлашып китте бит инде. Шушы тамашачылар белән күзгә күз карашып концерт куюга җитми инде, әлбәттә. Киләчәген әйтә алмыйм. Һәм безнең махсус видеоларда барлыкка килә башлады, әлеге юнәлештә. Шулай эстрада вәкилләре, җырчылар безнең җибәрделәр. Әйдәгез бергәләп карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Хоть понимаю, что ты не волшебник и не чародей, но ты будешь стоять и смерти не дашь победить. Ты
выбрал самоотверженный путь. Пока бьется твой пульс, он во благо людей. Ведь ты знаешь и сам, как хочется жить. Поклонимся врачам. Менә мондай социаль акциялар, Зәйнәп апа, ничек уйлыйсыз, хәзерге вакытта бигрәк тә активлашып китте һәм аларның әһәмияте зурмы? Һәм сез үзегездә әлеге социаль акцияларда һәм шундый роликларда җаваплылык тоясызмы менә мондай авыр чорда? Әлбәттә, без дә халыкка җырладык, сөйләштек, аралашу ул беренчедән бик кирәк һәм бөтен дөньяда андый аралашу бара инде ул күптәннән. Әмма менә шушы без бит өйдә, әле безнең мөмкинчелегебез бар өйдә утырырга. Мәсәлән, врачларга һәм инде башкача көндә безнең балаларыбызны укыткан укытучыларга, аларга барбер тынгысызлык нык уятты бүгенге бу шушы начар әйбер. Һәм менә инде әйтәсе килә, мондай акциялар булсыннар. Әгәр дә ярдәм итә икән мондай акциялар безнең бөтен дөньябызның тазаруына, әлбәттә, мин бик тә риза, бик теләп катнашсыннар һәм катнашырга кирәк. Әйе, дөрестән дә әле бит социаль челтәрләрдә, шул Инстаграмда да менә хәзер инде барысы да артистларның тормышын күзәтеп баралар дилә. Ялгышмасам, сез үзегездә әле төрле менә чаралар һәм шул ук хәзер менә авырлыклар, кыенлыклар кичерүче кеше бизнес вәкилләренә бушка рекламалар да ясыйсыз. Менә үзегездә җаваплылык тоясызмы сез? Әйе, әлбәттә. Мин Инстаграмны инде бик шундый алып барам, яхшы гына әйтеп, минем подписчиклар да байтак кына. Һәм инде соңгы вакытта менә миңа бик күп кешеләр реклам белән мөрәҗәгать итәләр. Мин шушы вакытта безнең инде бик җиңел вакыт түгел дип әйтергә кирәк. Мин барлык рекламаны бушлай эшләргә булдым. Элек бит инде без эшлидек, үзебез кулланып караган гына әйберләрне. Бу вакытта менә шушы вакытта мин барлык мөмкинчелек булган кадәр үземнең инде менә шушы Instagram битендә күрсәтергә булдым. Бизнес, кем бизнес белән шөгыльләнә, кемгә ярдәм кирәк, күпме минем көчтән килгәнче ярдәм күрсәтергә булдык. Әгәр дә фаразласак, Ришат, ничек уйлыйсыз? Менә хәзер тамашачылар инде барысы да яхшы гына тәмамланыр дип уйлыйк, тиз арада хәл ителер дип менә бу мәсьәләләрдә һәм тамашачылар әкренләп залларын тутырыр дип. Менә бу хәл ул куркытырмы тамашачыларны хәзер тиз арада җыелырга? Әллә киресенчә алар сагынып килерләр микән концертларга? Менә мондый хәлдән соң барысы да туйды бит инде хәзер инде өйдә ятып та. Мин нәрсә әйтәләм инде. Миңа калса, тамашачылар бары тик сагынып кына калырды дип уйлыйм концертларны. Шулай да күп халык бит инде хәзер эшсез калды. Эшсез калган очракта әлбәттә финанс яклап та проблемалар туырга мөмкин. Шундый куркынычлар бар әлбәттә. Но мин бары тик теге яхшы изге теләктә каласым килә. Барсы да җайланып, тизрәк уңай шартлар тудырылсын дип уйлыйм. Эшсез калдык дигәндән, Зәйнәп апа, менә җырчылар менә хәзерге ситуациядә дәүләт тарафыннан якланганмы? Мәсәлән, шул ук бизнес вәкилләренә финанс ярдәм күрсәтелә. Җырчыларга, аларга менә ниндер ярдәм булсынмы? Кемнәрдер бит инде ул төп акча эшләү инде чыгымнары һәм нәп-нәк чаралары нәп-нәк шуның белән бәйле. Менә ничек уйлыйсыз, мондый ярдәм булачакмы һәм кирәкме ул җырчыларга? Беренчедән, мин дәүләт структурасында эшләмим, филармониядә эшләмим, күптәннән киттем миннән дә. Үземнең тамагымны үзем туйдырдым гомер буена. Шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә? Әлбәттә, ярдәм ул һәркемгә кирәк, хоть сүз белән, игътибар белән. Ул инде без бер-беребезгә игътибар итәргә җитешсәк иде. Шуны әйтәсе килә. Әмма инде барыбер популяр булып, үзенең эшен эшләп инде халыкка популярлыгы белән эшләп йөргән кешеләргә дә барыбер игътибар кирәк инде ул, әлбәттә. Без бер-беребезгә игътибарлы булганда, дәүләт тарафыннан да һәм инде халыкка, безгә халык игътибарлы булганда, әлбәттә ул җиңелрәк, күңеллерәк яшәү һәм нәтиҗәлерәк була эш. Шуны әйтәсем килә. Онытмасыннар иде. Бөтен өлкәдә дә эш әлбәттә җитәрлек, шуның кадәрлек бу инде бөтен структурага бик зур суыкты. Һәм инде киләчәктә тагын
нәрсә булып, ничек кабынып китәр бөтен эшләр, шул ук үзебезнең эшкә килгәндә сәхнә кешеләр өчен дә, әлбәттә, ул бөтенесе бәйле, шул ук үзеңне карау, мәсәлән, парикмахерскийлары, стилистлары, я булмаса инде шул бөтенесе белән бер-берсе белән бәйләнгән бу, менә бу нәрсә дип әйтим инде, авырлык, ул бөтенесенә суга. Шуңа күрә монда бер-беребезгә ничектер юл куеп, уңайлы киңәшләр белән, бәлкем инде беренче чорда ничектер атлап чыгырга кирәк булыр. Чөнки бик җиңел булыр дип көтелми фаразлар. Шуңа күрә инде Алла сабырлык бирсен дә, без бер-беребезнең авырлыгын күреп, менә мәсәлән, шул ук рекламаларны бирәм диде Дилә бушка. Андый яклап та, ул яклап та без инде бер-беребезне ярдәм итәргә тиеш бер-беребезгә инде. Югалтулар зур булмасын өчен менә нәрсәләр эшләргә кирәк икән? Дилә, бәлки сез җавап бирерсез. Мондый ситуация аңлашыла әлбәттә. Беркемгә дә җиңел түгел, ләкин ниндидер вариантлар бармы? Ниндидер алга таба бару һәм үзеңнең иҗатыңа башкача карау яклары ачылмый микән монда? Хәзерге көндә, менә мин шәхсән инде үзем турында гына әйтә алам, мин башка юнәлешләрне инде карый башладым, ничек итеп башкача акча эшләп булыр икән дип. Чөнки без инде әлбәттә әйтәбез, самоизоляциядә эш күп, тегене эшлибез, моны эшлибез, җыештырабыз дип, әмма ләкин ул безгә акча китерми. Без бу 2-3 ай эчендә нәрсә эшләп бетерә алабыз, әмма ләкин безгә акча кирәк, шулай ук. Һәрбер кеше эшләгән өчен акча алырга тиеш. Шуның өчен инде мин төрле вариантлар карыйм. Инде монда тик утырып кына булмый бит инде. Миңа калса, һәрбер кеше бүгенге көндә аның турында уйларга тиеш. Безнең белән әңгәмәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Дөрестән дә бик кызыклы әңгәмә килеп чыкты. Сезгә иҗади уңышлар һәм әлеге фәтләр тизрәк бетеп, инде заллар тулып, тамашачылар сезне онлайн түгел, чын мәгънәсендә реаль чынбарлыкта шатландырсын дигән теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт, амин, шулай булсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Саулык һәммәбезгә. Хәзергә рекламалар дәвам иттерербез. Татарстан Яңа телеканалында таянып тапшыруы без дәвам иттерәбез һәм безгә рекламада яңа кунакларыбыз да килеп кушылды. Барыгызга да хәерле кичләр һәм без бүген үз изоляциядә безнең җырчыларыбыз, артистларыбыз, шоу-бизнес вәкилләре белән әңгәмә корабыз. Менә сез ничегрәк әлеге вакытны үткәрәсез икән? Илназ, сездән башлыйк. Баршагызга сәлам. Мин өйдә дип башларга кирәктер инде беренче. Үз изоляцияны ничек итеп үткәрәбез дип бакчада казынабыз, балаларга вак-төяк уенчыклар ясап бирәм, мылтыклар ясап бирәм тактадан кискәләп. Аннан соң инде бу соңгы араларда менә хәзер бик матур гына итеп теге сварка белән мавыгып киттем әле. Җайлап кына үземә кирәк яракларны, тимерләрне ябыштырып, мини өстәлләр дип әйтик инде, әзрәк шунда утыргычлар, ниләр, шундый әйберләр ясый башладым әле. Кызык, тимер тымырында ташлап Димәк, иҗаттан ераграк туру буламы инде бу? Иҗаттан ераграк туру буламы инде бу вакыт аралыгында? Җыр, тегесе дә иҗат инде аның. Җырдан әзрәк, нирәк, теге читтәрәк инде дөресен әйткәндә. Аннан да алай да түгел, кич белән кереп, малайлар белән гармон уйныйбыз, өйдә үзебезне күңелле күтәрәбез, гармоннар белән, баяннар белән уйнап, җырлап, һәм инде менә Алла теләсә көн кушса, матур итеп көннәр җылынып китсә, ял җитсә, наконец-то, без инде бераз теге урамда менә open air концерт куярга дип уйлап торабыз, үзебезнең ишек алдында гына, теге Instagram белән онлайн концерт. Лилия, сез ялгышмасам, инде әлеге үз изоляцияга рәсми рәвештә алданрак та чыктыгыз, башкаларга караганда һәм Instagramда алып барасыз үзегезнең менә әлеге гамәлләрегезне дип әйтик. Ниндирәк нәтиҗәгә килдегез һәм туйдырмадымы инде әлеге үз изоляция? Дөрестән дә мин алдарак чыктым. Мин инде күптәннән азык-төлек сатып ала башлаган идем кибетләргә чыгып. Күп кеше миннән көлә иде. Ничектер интуициям шулай әйттеме, шулай кирәк дип уйлап, мин ашамлыклар җыйдым. Үз изоляция туйдырды әлбәттә, чөнки бу инде безнең өчен гадәти булмаган күренеш, аеруча артистлар өчен. Чөнки без күнеккән гел аралашып, кайдадыр барып, шулай яшәргә, тормыш гөрләп тора иде. Хәзерге вакытта инде өйдә утырабыз. Тик мин үземне бәхетле кеше дип хис итәм. Хәзерге вакытта ни өчен? Чөнки мин авылда торам. Һәм минем урамга чыгу мөмкинлеге бар. Ишек алдына, анда капка төбенә чыгып торасыңмы? Шулактан бик рәхәт. Һәм инде иҗатка килгәндә, мәсәлән, иҗатым
жыр иҗаты туктап тора хәзерге вакытта, тик блогерлык иҗаты чәчәк ата димме, чөнки мин бик күп төрле видеолар төшерәм, кызыклы, позитив. Хәзерге вакытта минем уйлавымча кеше моңа мохтаҗ. Бик күп рәхмәт сүзләре килә, күңелләрне күтәрәсең дип, минем өчен бу зур шатлык. Менә кешеләрнең шушы күңел күтәренкелеге булсын иде. Әйе, дөрестән дә бу бик җитми әлеге вакытта һәм сезнең бит инде язучыларыгыз да күп булу сәбәпле сезнең арттан карыйлар. Зөлфәт, менә блогерлык эше турында сөйләшә башладык. Синең шулай ук үзенчәлекле видеолар пайда була, ара-тирә һәм әлеге вакытта менә ничек уйлыйсың, социаль функциясе җырчыларның, артистларның, алып баручыларның нидә һәм юмор булышамы әлеге ситуациядә? Юмор әлеге ситуациядә гына түгел, юмор һәр даим булыша һәм һәр вакыт юмор булганда гына бүтән тормышның авырлыкларын җиңеп чыгарга мөмкин. Инде үз изоляциягә килгәндә, менә минем коллегалар, алар өйдә булса, мин аларның эшләрен җиңеләйтү өстендә эштә утырам. Чөнки балаларына Шаян ТВ каналында татар телендә мультфильмнар яңгырасын өчен, аларны карасыннар өчен мультфильмнар тәрҗемә итәбез татарчага. Рәхмәт, Зөлфәт, рәхмәт. Иң мөһиме бу очракта саклану чараларын күрүдер инде һәм белешмәне онытмыйча йөрүдер, әйме Зөлфәт? Әлбәттә, монда инде адым сайын безнең кулларны сөртә торган антисептиклар, маскаларны инде киеп булмый микрофон каршысында, чөнки тавыш микрофон аркылы аннары тонык ишетеләчәк. Ләкин үз изоляцияны да саклыйбыз. Әле көн сайын эштә дигән сүз түгел, атнасына 2 тапкыр без килеп студияда инде шушы мультфильмнарны тавышландыру белән шөгыльләнәбез. Безнең видеоязма бар, әйдәгез бергәләп карап алыйк әле. Вот наши концерты отменили, мы отдыхаем, и вы отдыхайте. Карантин так карантин, оставьте на меня покой. Все, сказал, сделал. Карантин так карантин. Хәерле матур кичләр барыгызга да. Апа бүген нишли? Апа бүген маска тегә. 100 штук. Илебезгә килгән шушы бик үк җиңел булмаган четерекле ситуациядан матур гына исән-сау чыгарга насыйп булсын иде инде. Җәмәгать әйтәләр бит, дөньяга йөзең белән борылып бассаң, ул да сиңа шулай борылып карар ди. Менә тавыкларга яңа йорт ясап куйдым, кышлыкка яңа йорт. Алар миңа яңа күке салганнар. Шулай кунага каршы җегетләр. Кел. Җәмәгать күкәй булды, сөт кирәк. Күргәнебезчә, менә төрле ситуациялар һәм җырчылар да безнең, артистлар да төрле яклап ачыла әлеге вакытта. Илнас, менә юмор дип әйттек, шулай ук әлеге вакытта менә тамашачыларга җиткерүдә дип әйтикме һәм моңа кадәр эшләнмәгән эшләрне үтәүдә дә нинди роль уйный? Юмор, без гел юмор итеп торабыз инде. Өйдә дә телефонга да кем шушы Instagram белән дә Аллага шөкер, менә шушы уен көлке белән яшәгәндә бөтен нәрсәне дә җиңеп чыгарга буладыр дип уйлыйм мин. Зөлфәтнең сүзләренә кушылып, нәрсә дип әйтик, гел төшенкелеккә бирелеп, ой авыр, ой булай дип яшәсәң, ул действительно үзең нидер бер теге басым ясаган шикелле. Ә без инде уен көлкегә әйләндереп, малайлар белән әнә шаярып, анда-монда бакчага чыгып, шунда төрле киемнәр дә киеп карыйбыз. Юморны кайсы яктан күрсәтергә мөмкин, шул яктан тырышабыз. Һәм онлайн концертлар еш үткәрелә башлады. Лилия, менә бу форматны сез үзегезнең өчен яңа платформа дип кабул итә аласызмы? Минем өчен менә шушы Instagram, интернет платформасы ул ниндер гадәти кебек тоела. Әмма концертларга килгәндә минем монда мөмкинлек юк, авылда техник мөмкинлекләр юк, аппаратура юк, микрофоннар юк. Мин менә шулай тур эфирларга чыгып, инде әнинең телефоннан колонкалар белән кичкенә колонкам бар, шунда куеп, җырлар башкара идем. Сирәк-мирәк хәзер чыгып керәм тур эфирга. Менә ничек булдыра алабыз? Шул хәтлек куябыз, шул хәтлек халыкның күңелен күтәрергә тырышабыз, аралашырга, чөнки хәзерге вакытта аралашу бик мөһим дип уйлыйм һәрберебезгә дә. Чөнки бөтенебез дә бер ситуациядә без бергә булырга тиеш.
Һәм бары тик җыр белән генә акча эшләүчеләр, Зөлфәт, ничек уйлыйсың, бу очракта кыенлыклар кичерә микән? Һәм аңлашыла бит инде, монда бик күп чыгымнар хәзер булачак әлеге вакыт аралыгында. Дәүләт ярдәмен әле биреләме, юкмы, җырчылар бит инде алар бизнес вәкилләре булмагач аерым, аларга мондый финанс мөмкинлекләр ачылмаска да мөмкин. Монда башка һөнәр үзләштерергә туры килмәячәк микән киләчәктә, ничек уйлыйсың? Әлбәттә кирәк булачак. Әле бит безнең йолдызларыбыз бар, һәр көнне телевизордан күренеп тора торган. Әйбәт, аларның әле үзләренең җыеп куелган ниндидер хәзинәләре булырга мөмкин. Бар шундый артистлар, алар көн сайын үз көнен күреп яши торган. Мәсәлән, каядыр авылларда, районнарда концерт куеп, аннан бер 3000-4000 акча эшләп йөрүчеләр, әйме. Бүген көндә инде күбесенең кредит, ипотека, мин дөресен генә әйткәндә бик борчылам андыйлар өчен. Инде Алла ярдәм бирсен барыбызга да, сүз дә юк. Бу карантин, изоляция үзеңдә башка төрле сәләтләрне ачу мөмкинлеген дә бирә торган әйбер. Менә Илназ әйтте бит, эретеп ябыштыру белән шөгыльләнә башладым диде, әйбет. Ул бит үзенә күрә бер кәсеп булып та китәргә мөмкин. Илназ килешә микән? Мин инде мәсәлән, менә миңа хәзер мангал кирәге, уйлап куйдым инде. Илназга шалтыратырга кирәк икән әле дип. Сиңа да мангал була димәк, Илназга да монда эш һәм акча булачак дигән сүз. Кемдер өйдә нәрсәдер, менә күп кенә хәзер җырчы артист кызларның Instagram'dan күзәтергә мөмкин. Алар пешерү белән мавыга башлады. Төрледән төрле ризыклар пешерәләр. Моны бит инде киләчәктә шушы үз изоляция үткәннән соң сатырга да мөмкин булачак. Һәм мондый ситуациядә миңа калса әле җырчыларга берләшергә дә кирәктер. Махсус акцияларда булды, видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Мондый ситуацияда аңлашыла, бердәм булырга кирәктер, ләкин гастрольләр турында да сөйләшеп алыйк. Менә гадәттә җәй Сабан туйлардан соң инде күпмедер дәрәҗәдә ял вакыты була иде. Илназ, әгәр дә киләчәкне алсак, быел киресенчә менә хәзер ял итеп, аннары алга таба эш икеләтә артмас микән? Артса без сөйнәбез генә, артсын гына. Эш кирәк, кем әйтмеши, ашарга кирәк, акча кирәк. Шуңа күрә ул балаларны үстерергә кирәк. Бер нәрсәгә дә карамаса, алар бит инде синдә самоизоляция дип кенә һава белән генә тукланып тормый. Шуңа күрә инде эш булса, сөйнәбез генә, булсын гына. Киләчәк иҗатны ничек бәяләргә мөмкин икән? Лилия, менә ничегрәк күрәсез? Ниндер үзгәрешләр булырмы? Шулай ук бит инде тамашачыны яңадан кайтару авыр булачактыр барысына да. Хәзерге вакытта инде без интернет аша барыбер аралашып торабыз, әйме, үзебезнең тамашачы белән. Әлбәттә инде минем уйлавымча тиз арада гына әле булмас концертлар, нидидер шундый зур чаралар, Сабан туйлар бәлки булмас дип уйлыйм. Моңа карамастан халык барыбер сагыначак иҗатны, интернеттан күрешү ул бер, инде менә турыдан-туры концертларга килеп аралашып, карап утыру ул барыбер икенче әйбер. Һәм минем уйлавымча бәлки менә шушы борчулы вакытлар үткәч ала бирсә, менә гастрольләргә чыгып, рәхәтләнеп тамашачылар белән очрашып булыр дип уйлыйм, ала бирсә. Һәм безнең тапшыру да менә яңа форматта чыга башлады. Сез ничегрәк бәйлисез икән, Зөлфәт? Булай интернет аркылы гына сөйләшепме? Яңа формат, монда инде шарасызлыктан эшләнгән әйбер бу. Әлбәттә, җанлы аралашу булса яхшырак булыр иде, ләкин менә мондый очрашуларда һәм менә булай чыгып эшләү ниндирәк билге куяр идең? Мөһиме бит, анда каядыр барып җыелышу түгел, иң мөһиме фикер. Менә мин нәрсә әйтәсем килә әле, бүген көндә күп кенә авылларда һәм күп хуҗалыкларда күп кеше бәрәңгесендә утыртмый башлады бит, әйме, нәрсә кирәк инде ул. Менә хәзер инде икенче яктан уйлый башлыйсың. Хәзер инде бөтен җирдән нәрсәдер запас туплау кирәк, әзрәк кенә кысылырга кирәк. Быел күп кеше инде печән чәчкән урыннарын тукалап, яхшылап, эшкәртеп, бәрәңге утыртачак. Менә каза һәм бәрәңгене түгел, күп кенә яшелчә, җиләк җимеш һәм башкалар, шуның белән авыл хуҗалыгы күтәрелеп китмәс микән дигән өмет тә бар әле минем. Һәм әлеге үз изоляция вакытында, Илназ, шоу-бизнестагы менә бу югалтулар зур булмасын өчен синеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Планнар кем белгән инде, менә шул Алла теләсә тизрәк шушы ниләр бетеп, эшкә тотынырга инде планнар шул. Аннары иң таян ноктасы булып, әнә
Neyinde ekonomiya бар яктан да экономик дәсең, дөрестән дә бакчаларда да тиз генә инде яшелчә җимешләрен иләрне үстереп, үзеңнекен ашый торган нигә әйләнеп каласың хәзер. Бәрәңгесен дә яшелчә җимешен дә дөрес. Шишмәгә дә суга җирибез, сатып алалар дигелек. Безне белән элемтәдә булган өчен һәм әлеге тапшыруда катнашканыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Сезгә сәламәтлек телибез. Иң мөһиме һәм әлеге вакыйгалар тизрәк төгәлләнеп, барыгызга да инде тулы куәткә эшләргә язсын. Амин, рәхмәт. Икенчегә дә исән сау булсыннар. Сау булыгыз. Күп кенә өлкәләр кебек пандемия вакытында шоу-бизнеста кыенлыклар кичерә. Югалтулар әллә ни зур булмыйча гына кире гадәти режимга әйләнеп кайтырга язсын дигән теләктә. Сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.